Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Шыршы басып тұршы Муслим түрінде. Муслимнің өзек шыршысы утларын қобызды. Кыш бабай погонлы да була екен. Район полициясы ауыр гаилелерде тәрбиеленушілерге бүләкләр тарата. Білім берген үшін бүләк, бәйрәм алдыннан районның мәгариф хезмәткәрләре хөрмәтләнде. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бу атнада һәр чара яңа ел белән бәйле булды. Һәр җирдә бәйрәм рухы хакимлек итте. 25 декабрьдә үзәк шыршы утларын кабызды. Шыршыны ачу тантанасында район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов катнашты. Бозлы сәхнәдә бер төркем кармалайлары, кар-кызлары, төрле әкият геройлары җыелды. Балаларны үзләре белән бер рәттән биетеп, җырлатып, төрле табышмаклар әйтеп көлдерделәр, күңелләрен ачтылар. Менә шундый матур бәйрәм оештырганнар. Без өлкәннәр дә чыктык. Балаларны, оныкларны ял иттерәбез, таудан шудырабыз. Менә ишәк бар, анда йөрттек. Сезгә яңа елда яңа уңышлар, яңа бәхетләр, сәламәтлекләр. Барыгыз да сәламәт, сау. Узакка сузылган чикләүләр илдәге пандемия сәбәпле халык мондый бәйрәм чарасына бик сусаган иде. Балалар белән өлкәннәр дә ял итте. Сабыйлар рәхәтләнеп понida да йөрделәр, бик теләп таудан да шудылар. Бүген һәрбер кешенең күңеле күтәренке, елмая, көлә, күңел аша шатлана. Яңа ел барыбызга да матур үзенең булган матурлыкларын, истәлекләрен калдырып китсен. Инде килүче яңа ел һәр барчабызга да матур җиңүләр, яңа шатлыклар, яңа бәхетләр алып китсен. Һәм бары тик бер теләк, илебездә тынычлык, бары тынычлык булсын. 2020 елның менә азакы көннәре бара. Күрәсез, лык күңелле, бөтен халык шатлана, бөтен балалар шатлана. 2020 елда булган бу арылык бәләләребез, җирләребез бу елда калсын иде. 21 елда шатлыклар гына булсын иде. Бар кеше бәхетле булсын иде. Яңа еллар белән сезне. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре тәкъдим иткән театральләшкән тамаша бәйрәмне тагын да кызыклырак итте. Һәр елдагыча балалар Кыш бабай һәм кар кызын уртага алып күмәкләшеп чыршы тирәле әйләнделәр. Бу көнне үзәк чыршыда кабынган утлар яңа елга яңа өметләр дә бүләк итте. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Яңа ел алдыннан ярминкә үткәрү матур традициягә әйләнде. Халык бәйрәм табынына каз, үрдәк, башка тәм-том алып калырга ашыкты. Авыл хуҗалыгы продукциясына да сорау зур булды. Күрше-тирә район һәм шәһәр сәүдәгәрләре дә Мөслимдәге ярминкәләрне көтеп ала. Ярминкәдә ит, балык, натураль казылыкларга зур сойлап алу мөмкинлеге бар иде. Үзләре җитештергән продукция белән сәүдә итүче авыл хуҗалыгы формированиелары, шәхси хуҗалыклар, фермерларның яныннан бу ярминкәдә дә кеше өзелмәде. Яңа ел бәйрәменә дип казын да, үрдәген дә мулдан алды халык. Бик матур итеп оештырганнар, кыш көннәр салкын булуга карамастан, җаныңа ни телисең, кием салыммы, аяк киемеме, итекме, итме, маймы, балмы, барсы да бар. Бик зур рәхмәт оештыручыларга. Бәйрәм алды настроениесе бөтен кешедә. Ярминкәгә чыктык. Ярминкәдә шундый менә бүген көндә халыкка кирәк булган товарлар барсы да бар. Ит дисеңме, сөт дисеңме, сыр, колбасасы, балы, бөтен кешенең күңеле шат. Файза кооперативы кызлары бу ярминкәдә дә мөслимләрне, кайткан кунакларны кайнар чәй, җылы коймаклар, төрле чәй тәмнәре белән сыйлады. Файза кооперативы һәр ярминкәдә шулай май сатырга чыга, халыкны кайнар чәй һәм коймак белән сыйлый. Барыгыз да бәйрәмнәр белән. Шөкер бездә һәр вакытны матур итеп оештырылган ярминкәләр була. Анда халык үзе җитештергән ризыклар, хәтта кайнар коймаклар белән чәй эчүләр оештыралар. Менә дигән үзебезнең һәвәскәрләребез матур итеп концерт бирәләр. Әле менә бүген бөтен авыллардан җыелып матур Кыш бабайлар, кар кызлары килгәннәр. Ит, сөт, май кебек азык-төлек янында һәр вакыт чират. Табигый продукциягә сорау зурдан шул. Күзләрне кызыктырырлык итеп тозланган, какланган каз түшкәләрен сатучылар бу ярминкәдә дә күп иде. Мин үзем Мөслимдә туып үстем. Бүгенге көндә яшим Гарәп әмирлекләрендә, Дубай шәһәрендә. Дустым белән кайттык кунакка. Беренче тапкыр менә ул күрә бу шулай кышкы салкында урамда базар булуын. Бик үзенчәлекле. Моның кадәр Кыш бабай, кар кызлар күргәнебез юк иде, хәтта минем дә. Безгә бик ошый, менә хәзер бер тәмләй бер алабыз да, өйгә кайтып пешереп ашыйбыз. Җырладык, биедек, тук китердек Кыш бабайлар белән. Халык кайный, аралаша, менә кайнар чәйләр, коймаклар, менә берсе сата, берсе ала, берсе алды, берсе алдана тук китереп, менә элеккеге заман сыман шундый рәхәт булды. Булар күбрәк булсын иде, айга бер булса да халыкка аралашу кирәк бүгенге заманда. Аралашып яшип, бердән булыйк, бергә булыйк.
Аллага шөкер, тормышларыбыз мул, дөньяларыбыз рәхәт. Ярминкәдә катнашучыларның да күңелләре күтәренке иде. Бу чара аларга тагын бик озак вакытка җитәрлек дәрт дәрман бирер әле. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Район эчке эшләр бүлеге авыр гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга бүләк әзерли. Полиция кыш бабае бүләкләрне өйгә килеп тапшыра. Полиция кыш бабае акциясе шулай уза. Полиция кыш бабай акциясына безнең район бүлеге елда кушыла. 28 декабрь көнне Мөслим, Котмыш, Соловуз, Мухан, Михайловка авылларында барлыгы 7 гаиләдә булып 16 балага күчтәнәч пакетлары өләштеләр. Шушы акция вакытында без инде менә кыш бабай кар кызы булып киенеп, социаль яктан мохтаҗ булган гаиләләргә йөреп, балаларны сөендереп, күчтәнәчләр, бүләкләр тапшырабыз инде шушы гаиләләргә инде. Участок уполномоченныйлары һәм бәлиг булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре кыш бабай һәм кар кызы киемнәрен киеп, авыр гаиләләргә барды. Погонлы кыш бабай һәм кар кызына җырлар да җырлады, шигырьләр дә сөйләде нәниләр. Килеп кердек шулай. Төрле кызык сүзләр әйтеп, бүләгеләшеп чыкты. Ана шулай итеп барды. Бик шәп итеп бий башлады, беймәскә ягында безнең апалышыбыз. Һәр елны без яңа елны билгелибез, инде каршылабыз, көтеп алабыз, сөенеп каршылабыз, өстәлләр әзерлибез, кунаклар җыябыз, туганнар белән очрашабыз. Һәм шушы яңа елда инде теләкләр телибез, бөтенебез исән сау булыйк, яхшыга гына укыйк, оныкларым яхшыга гына укысыннар, илебез тыныч булсын. Гаилә җылысы һәркемгә дә тигез бүленсен иде. Көтеп алган яңа ел бәйрәме һәр сабыйга шиксез сөенечләр генә алып килсен. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Оешма предприятиелар гына түгел, шәхси хуҗалыклар да территорияларын бизи, авылларда гомумән бәйрәм рухын шәхси йортлар тудыра. Йорт яны территорияларын төсле утлар, кардан фигуралар белән бизәгән берничә райондашыбыз белән Лилия Шәймиева очрашты. Күбәк авылында яшәүче Камаловлар гаиләсе елның елында капка авылларын, корсыннары төрле утлар белән бизиләр. Йортларыннан көндез үк җемелдәгән утлар кич җиткәч аеруча серлелек биреп сирпи. Койма башларына утыртылган кечкенә чыршылар дисеңме, тәрәзәләрдәге кар бизәкләре булсынмы, өйнең ишеге буеннан буена дивары гирляндалар белән балкый. Кыш җитсә безнең менә шулай сихри утларга күмелә инде. Корсыннар ясыйбыз капка төбенә инде, аның үзе бер кызык инде. Шул балалар да күңелле булсын дип инде. 89 елны беренче тапкыр корсыны ясаган капка төбенә. Хәзер ел саен менә шулай ясый инде. Мин үзем әле һаманда бала итеп хис итәм. Үзем әни булсам да, һаманда әниләрнең бизәгәннәрен шундый бик шат итеп көтәм. Киләсе яңа елларны бергә генә каршыларга, Алла бирсә исән сагына булып, шулай да ел саен шулай итеп балаларны шатландырып, авылдагы кешеләрне шатландырып, киләчәктә шулай итеп бизәп. Октябрь авылында да булдык. Бер райондашыбызның капка алдында җигүле боланнар, кыш бабай һәм кар кызы конструкциялары ясап куелган. Икенче бер урамда гомер итүче Шакирьяновларның капка алды зур бер бәйрәм мәйданы кебек. Мондагы төрле суннарны Мөхтәр абыйның 11нче сыйныфта укучы кызы Олина ясаган. Һәр тагын ясаячак минемдә үгез ясыйм дигән дигәндә. Шул 2021 ел дип язам диде бугай. Уңган булган райондашларыбызның тагын берсе Бәрәшбаш авылыннан Тахир Зарипов. Мөслим Симәк юлында Бәрәшбаш басында Тахир абый яңа ел белән дип язып куйган. Һәр хәрфе 4 метр озынлыкта аның. Бу аны 1-2 ел хәтерләп бирдем. Ничек булса да, мәтәм юлдагы кешеләргә яхшылык берәр ничек эшләп булмас микән дип. Һәм шушы уй килеп төште миңа яңа ел алдыннан, мәтәм русча түгел, татарлар яшибез бит. Яңа ел белән дип язырга күңелемә төште. Үзебезнең авыл кешесе бик матур итеп ясап киткән. Бер көнне үзебезнең якка Исәнсов ягына барганда шаккаткан күреп, кем ясаган микән дип группага язып, аннан соң Тахир абый диделәр. Тахир абыйның уңганлыгына сокланып, һәркем бу аяныннан елмаеп үтеп китә. Яңа елда мөгъҗизалар көткән күңел арабызда булган уңганнарның эшенә сөенә. Елларыбыз имин булсын. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм алдыннан мәгариф хезмәткәрләре хөрмәтләнде. Россия һәм республика конкурсларында җиңүчеләр бүләкләр алды. Тантаналы чара Мөслим гимназиясында үтте. Чарада район башлыгы Рамил Муллин катнашты.
Хезмәтне иҗади яктан якын килүчеләрне ачыклау, укытучы һөнәренең дәрәҗәсен үстерү максатыннан республикада, шул уңайдан районда да бик күп бәйгеләр оештырыла. Аларда катнашучылар да елдан-ел арта бара. Әйтик, быелгы уку елында бәйгеләрнең мәктәп этабында 200-гә якын, муниципаль турларда 50ләп педагог үзен сынап караган. Бүгенге чарада аларның барысын да сәхнәгә чакырып хөрмәтләделәр. Бүген укучым Кырчан Светлана татар теленнән республикада җиңү яулаган өчен сәхнәгә күтәрелде. Әлбәттә, аның белән бергә мин дә күтәрелдем. Бу безнең уртак җиңүшебез. Укучым белән чиксез горурланам. Укытучы һәм укучы кулга-кул тотынып эшләгәндә генә менә шушындый матур нәтиҗәгә эрешеп була. Татарстан АССР төзелүгә 100 ел тулу уңаеннан чыгарылган медаль белән мәгариф ветераннары Алсу Вәлишина, Сәмига Мөхәммәтҗанова бүләкләнде. АССРның 100 еллыгына алган медалем белән горурланам. Беренчедән бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Мәгариф хезмәткәрләренә минем хезмәтемне күреп бәяләгән өчен, икенчедән район җитәкчеләренә зур рәхмәтемне әйтәм. Җиңүчеләрне котлап сәхнәдә Тукай бизәкләре коллективы, Кәләпүшләр егетләр вокаль ансамбле чыгыш ясады. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Күп фатирлы йортлар ишек алдында рейдлар дәвам итә. Машиналарын ишек алдына газонга куйган райондашларыбызга штраф салына. Бу атнада рейд вакытында машинасы белән газонны таптаган бер райондашыбызга беркетмә төзелде. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам, алда сезне бездә кунакта тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз, исән-имин булыгыз. Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесен карыйсыз. Эфирда бездә кунакта сәхифәсе. 2020 ел төгәлләнә. Яңа елга як басканда һәркем узган ел дәвамында башкарылган эшләрне анализлап, киләсе елга планнар корадыр. Бездә бүген кунагыбыз район башлыгы Рамил Муллин белән 2020 елда башкарылган эшләрне барларбыз, йомгак ясарбыз һәм 2021 елга планнар белән танышырбыз. Хәерле кич, Рамил Хәмзович. Хәерле кич. Рамил Хәмзович, 2020 елда башкарылган эшләрне барлап үтик әле. Ел вакыйгасы булып, хәтердә уелып калырлык нинди вакыйгалар, нинди эшләр башланды? Башкарылды. Әлбәттә, инде безнең бу ел 3 зур вакыйга белән бәйле булды. Беренчесе инде аның шушы таистларның 100 еллыгы белән дип әйтәбез. Татарстан Автоном Социалистик Республиканың 100 еллыгы белән бәйле булды инде. Шуның белән бергә Мөслимнең 90 еллыгы. Әлбәттә, бу бик зур вакыйга, чөнки инде бер гасыр дәвамында Татарстан инде дәүләтчелектән алып, инде бүген икътисад яктында, сәяси яктында үзен таныткан җирлекләрнең берсе, дәүләтләрнең берсе дип әйтергә була. Россия күләмендә генә түгел, бүген дөнья күләм Татарстанның кайда икәнен беләләр. Һәм әлбәттә инде бу чаралар безнең Мөслимдә дә январьда старт бирелде. Һәм инде 200-гә якын чара планлаштырылган, күбесе инде эшләнелде, махсус урамнар эшләнелде, махсус инде безнең Сабантуй майданчыклары шушы дата белән бәйләп, махсус флаглар, һәм инде өлкәннәребезне игътибарлы булып, медальләр тапшырып, шушы зур вакыйгаларны без уздыра алдык. Икенче зур вакыйгаларның берсе әлбәттә инде ул безнең 75 еллык. 75 еллык, чөнки зур югалтулар белән, зур афатлар белән килгән җиңүне без әлбәттә игътибарсыз калырга тиеш түгел. Һәм инде шунда Россия күләм, дәүләтебез күләм бу чаралар бик югары дәрәҗәдә үткәрелде. Бездә дә Аллаһка шөкер инде без моңа зур әзерлек белән килдек. Җиңү майданын, паркын ремонтлый алдык, махсус аллеялар эшләнелде, батырлар йорты музее эшләнелде. Инде үзебезнең ветераннарыбызга игътибар бирдек. Әле менә Аллаһка шөкер инде исән чакта Гыйндулла абыйга да медален тапшыра алдык. Бүген инде 5 кенә ветераныбыз калса да, без инде алар безнең өчен бик кадерле. Ләкин нәрсә генә булса да, бүген бәйрәм инде ул күбрәк яшьләр өчен, шушы киләсе буын өчен эшләнелгән чаралар булып истә калды. Һәм инде без Аллаһка шөкер бу чараларны бик матур итеп уздырдык дип әйтәсем килә инде. Өченчесе инде безнең зур вакыйгаларның берсе әлбәттә инде сайлаулар булды. Бер яктан инде без җирле
үзидәрә белән эшли башланганга 2006 елдан инде менә безнең инде хәзер 14 ел була. Бу инде менә киләсе сайлауларда 148 депутат сайланды, җирлек башлыклары сайланды, район башлыгы сайланды. Бу инде әлбәттә безнең теге җирлегебезнең тотрыклыгының бер нигезе дип әйтергә кирәк. Шушы эшләгән депутатларыбызның белән эшләү инде һәм иң мөһиме без инде республикабызның президентын сайладык. Бүген дә менә мин зур рәхмәтле мөслим халкы актив рәвештә катнашып, авылларыбызда активлык күрсәтеп, без инде 93%-ка якын президентыбызга тавыш биреп, инде матур күрсәткечләр белән, матур җиңү белән без инде президентыбызга үзебезнең рәхмәтебезне җиткерә алдык. Шуннан да менә бу эш зур вакыйга безнең инде төп юнәлеш булып булды. Ел дәверендә аның белән бәйле булды төзелешләр, зур объектларга килгәндә инде безнең бассейн ачылды, төзелде, сәнгать мәктәбе төзелде, ремонтланды, реконструкция төзелде, мәктәпләребезне ремонтлый алдык, юлларыбызны төзей алдык. Әлбәттә, объектлар төзекләндерү эшендә бик күп эшләдек. 1 миллиард 100 миллион чамасы инде без инвестиция кертә алдык шушы төзелеш объектларына, ләкин нәрсә генә булса да безнең инде төп юнәлеш һәм төп нигезләмә шушы эш зур вакыйга белән бәйле булды. Мөслим районы нигездә авыл хуҗалыгы районы һәм менә бу авыл хуҗалыгы өлкәсендә башкарылган эшләргә дә тукталып үтик әле. Шуннан да быел безнең өчен бик уңышлы ел булды. Әйткәнемчә инде әле менә 5 ел элек кенә без инде һәр вакытта тәнкыйтькәләргә таган районнарның берсе идек. Җир белән эшләү булсынмы, терлекчелек булсынмы, кышлык юнәлешендә булсынмы, бүген Аллага шөкер мөслимне кайда икәнен беләләр. Менә без быел 156 мең тонна икмәк җыя алдык. Әле 5 ел элек кенә без 80 мең тонна икмәкте җыя алмыйдык. Менә бермә-бер арттыра алдык. Әлбәттә бу зур инвестициялар белән бәйле булды. Аллага шөкер бүген мөслим дигә менә Намус компаниясе беренчеләрдән булып кирип, яңа технология күрсәтте, яңа техника күрсәтте, яңаша җирләр эшкәртергә өйрәттеләр. Бүген үзебездә күп еллар эшләп килгән Намус, Туган як агрофирмасы, Исламов крестьян фермер хуҗалыклары, үзебезнең фермерларыбыз бик каты күтәрелделәр. Һәм инде зур җиңү әлбәттә инде безнең Август компаниясе кергәч булды. Алар инде безнең шушы Вамин җирлегенә кирип, банкрот массасын алып, 4 миллиардтан артык инвестиция кертеп, дөньяда нинди бүген яңа техника бар, яңа технология бар, алар безгә күрсәтеп, бүген инде чыннан да мөслимдә нык зур нигез, яхшы нигез салынды авыл хуҗалыгы. Һәм инде без өметләнәбез, шушы 2 ел эчендә без 200 мең тонна Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, шул икмәкне җыярга бөтен мөмкинлегебез бар. Бу әлбәттә бик зур күрсәткеч. Аллага шөкер, зур инвестициялар кертелде терлекчелек юнәлешендә. Бүген Август компаниясе яңа мега комплекс төзеп ята. Бүген инде 2400 башка планлаштырылган комплексның 1200 инде бүген әзер. Шушы көннәрдә инде уже маллар кирип, без инде аны сафка тапшырабыз дип торабыз. Киләсе синаның киләсе 1200 аның майлар июньләргә Алла бирсә булыр дип торабыз инде исән булсак. Бу әлбәттә инде терлекчелектә дә шулай ук уңай үзгәрешләр бирә. Туган якта безнең инде шулай ук терлекчелектә бир зур инвестициялар кертеп, матур гына эшне алып бара. Гаилә фермалары алып бара. Һәм инде әйтергә кирәк, үзебезнең әйтик флагман булган, безне таныткан бүген инде кышлык юнәлеше. Аллага шөкер, бүген 35 майданчык эшләп килә. Шундый зур яхшы эшләүче, мәсәлән, Шайка агрофирмалар белән бер тиңдәш безнең инде кешеләребез дә эшләп килә. Бүген инде алар чебиге тавык кына түгел, эмбрион сатып, Резен әле без моның Резен шәһәренә бирәйек, бүген Уфа шәһәренә дә эмбрион биреп, бүген без инде Рәсәй күләм әйтик бактериологик теге иминлекне тәэмин итүдә бик зур үзебезнең урынны алып торабыз бүген көндә. Шуңа күрә менә бу инде әлбәттә зур казанышлар дип әйтергә кирәк. Инде менә ул гына да түгел, әле без моның кышныкны үстерәйек. Менә хәзер инде зур инвестициялар кертеп бүген Михайловка җирлегендә яңа комплекс төзелеп ята, 350 миллионлык анда инде киләчәктә тавык эшкәртелеп, инде продукция чыгар дип без өметләнеп торабыз. Һәм шуны әйтергә кирәк, бүген инде егетләребез үстерү генә түгел, инде Рәсәй күләм выставкаларда катнашып, инде үз урыннарын күрсәтеп, бүген инде Рәсәй күләм урыннары менә әле күптән түгел генә Ирек Хамадишин җиңү яулап, инде мөслимне кайда икәнен бүген тагын да исбатлап, тагын да безгә күрсәтте. Шуңа күрә Аллага шөкер, мин шуны әйтәсем килә, авыл хуҗалыгында инде бик зур инвестициялар кертеп, бик ныклы нигез салынды. Мин өметләнеп торам инде киләчәктә без инде барлык күрсәткечләр буенча шул беренче унлыкта барып, матур итеп инде кешене эшли итеп, матур итеп авыл хуҗалыгы юнәлешен алып барабыз дип торам. 2020 елда социаль инфраструктура үсеш өлкәсендә нинди үзгәрешләр, нинди яңалыклар булдыра Михназович? Беренчесе иң мөһиме тотрыклыкны тәэмин итәлдек. Чөнки быел бик үзенчәлекле булды. Ул җиңел ел булмады ул. Чөнки күп кенә менә оешмаларыбыз тукталды, пандемия бәйле. Безнең Аллага шөкер бу мәсьәләдә бер генә оешмабыз да туктамады. Бер генә көнгә без туктамадык. Менә карасак, бүген эшләп килгән Агромастер компаниясе. Аның бүген киләсе елның июньнә хәтле заказлары бар.
Елны да бик матур гына итеп тамамлыйлар. Бүген яңа технологиялар кулланып, бүген үзебезнең эшләгән кеше 400дән артык кеше һәм урта эшмәкәрлек субъектлары. Алар барсы да бүген тотрыклыгын тәэмин итеп, бүген эшне алып баралар. Сөт эшкәртү булсынмы, тимер белән эшләү булсынмы, башкасы булсын, булар инде бүген матур гына эшне алып баралар. Шуңа күрә мин бу мәсьәләдә әлбәттә ел белән канәгать дип әйтергә була. Шунысы куандыра. Менә 5 ел элек кенә безнең урта хезмәт хакы 19 мең. Biz bu yıl 32 mindən artıq, orta xizmət haqqı 32 mindən artıq. Bu nə deyən söz? Əlbəttə bütün kişi 32 min almır. Lakin bugün uyuşmalar, mənə Agromaster kimi, Avus kompaniyalar kimi, onlar bugün 50, 60, 70, 80 min zarpat alırlar bugün. То есть mənə şu hesabqa bizim orta xizmət haqqı bugün 32 min. Bugün 6 milyard 400 milyon сумлык үзебезнең продукцияны җитештердек. Шунысы куандыра. Менә без индекс промышленного производства дибез, то есть менә үсеш. Бу ел без 139% белән аны тамамларбыз дип торабыз инде Алла берсә да. Бу бик югары күрсәткеч. 100%тан 40%ка безнең үсеш белән. Бу бик зур күрсәткеч. Бөтен дөнья күләм әйтик бу пандемия бәйле булган бөтен җирдә утырыш булганда без 40%ка үсеш белән елны тамамлыйбыз. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, шушынысы куандыра. Менә бу эшмәкәрлек мәсьәләсендә без инде икенче сулыш булыр дип өметләнеп торабыз. Чөнки менә без хәзер шунда этапка керәбез. Аллага шөкер, бүген җирнең дә хакы бар. Чөнки без авыл хуҗалыгы булсынмы, эшнең дә хакы бар, кешенең дә хакы бар. Бүген Аллага шөкер үзебезнең эшләтелгән продукцияның да хакы була барлыкка килә башлады. Бу инде әлбәттә мөмкинлек бирәчәк киләчәктә Müslüm için gene түгел, инде республика һәм инде Рәсәй күләмдә продукциясын җитештереп, һәм танытуына түгел, әлбәттә монда инде табыш алу. Максат бит күрсәтү түгел, максат табыш алу. Табыш нәрсә дигән сүз? Кешенең тормышы яхшы, хезмәт хакы яхшы. Шуңа күрә безнең әлендә әлбәттә уңайга үзгәрешләр бик күп булды, Аллага шөкер. 2020 елда biz Бөек Җанның 75 еллыгын бәйрәм иттек. Мөслим районына 90 ел тулы тасырга 100 ел тулуыны билгеләп үттек. Менә әлеге чараларны үз югарылыгында үткәрә алдык дип уйлыйсызмы? Әйткәнемчә инде иң мөһиме безнең тотрыклык булды бу системаларда да. Бүген менә 31 белем бирү учреждениесендә 3000 артык балабыз укый. Бу әлбәттә күп түгел. Ләкин безнең максат бүген сыйфатны тәэмин итү. 1000 артык балабыз балалар бакчаларында укый. 2000 артык бала бүген мәктәпләрдә. Шунысы куандыра. Әле без ничә ел элек теге тизрәк балаларны мәктәптән чыгарып, әз генә калдырып, инде 10-11 класста югары саннарны артыннан куйдык. Без ул системадан киттек. Безгә максат баланы тәрбияләп, әзер рәвештә тормышта үз юлын табырга әзерләү. Шуңа күрә без бүген бер яктан белем бирсәк, икенче яктан тәрбиясенә игътибар бирәбез. Менә узакынчы елларны бу мәсьәләгә бик күп игътибар бирә башладык. Бүген инде 85% балабыз түгәрәкләрдә катнаша. Ул бит түгәрәк нәрсә дигән сүз? Аның шөгылен тәэмин итү. Шуңа күрә менә без бүген инде шуның баланың рухи, әхлаки ягына игътибарны бирәбез. Нәрсә генә булса да бу безнең киләчәк. Шуңа күрә мин инде бүген рәхмәтле мәгариф хезмәткәрләренә, чөнки инде әлбәттә менә бик теге уңай үзгәрешләр, без инде бер яктан материал техник базаны ныгытсак, бүген мәктәпләр Аллага шөкер бөтен ремонтларны бетереп бара инде. Менә бу елда баланы мәктәбенә ремонтлый алдык, сәнгать мәктәбенә ремонтлый алдык. Әлбәттә бүген ул искиткеч матур бина булып килеп чыкты. Шуңа күрә бүген бер яктан үзебезнең мәктәпләребезне, авыл мәктәпләрен карасак, алар бүген искиткеч матуралар. Ләкин бүген тышыгына түгел, иштәлеге дә булырга тиеш. Игътибар булырга тиеш, шуннан да бүген мәктәп белем сыйфатына, тәрбия сыйфатына. Шуңа күрә без инде әлбәттә зур максатлар куябыз үзебезнең укытучыларыбызга да, мәгариф хезмәткәрләрендә. Аллага шөкер, алар безне аңлап, бер-беребезне аңлашып, без матур итеп эшлибез. Бүген мөмкинлекләр тудырабыз. Мәдәнияттә, мәдәни чараларында алсак бүген көндә алар ни генә булса да бүген без аларны уздыра алдык. Алар да шушы кешенең рухи дөньясында үз урынын алган тармак дип әйтергә була. Яшьләр сәясәте, спорт сәясәтендә Аллага шөкер бу ел уңышлар бик күп булды. Менә әле безнең Рәсәй күләм җиңсәк тә без бик каты куанак. Бу ел инде без Европа гына түгел, дөнья күләм 2 чемпион бирә алдык. Бүген инде уже Мөслимнең чемпионнарын әйткәнемчә дөнья күләм беләләр. Бу бит әлбәттә зур күрсәткеч. Бу инде күрсәтеп тора нинди дәрәҗәдә безнең инде эш оештырылган балалар белән, ул бит гади авыл балалары юнәлешенә түгел. Безгә бүген максат менә рухи ягыбызга игътибар бирү. Чөнки нәрсә генә булсаң да кеше рухи, мәдәни, дини яктан бул бай булырга тиеш ул. Аның ички дөньясы бай булырга тиеш. Шул вакытта гына безнең нидер бер нәтиҗә булырга мөмкин җәмгыятьнең үсешендә. Чөнки нәрсә генә булса да бүген күп генә төзекләндерү эшләшен шәзәктә. Менә бүген карасак, шунда бик күп эшләр эшләнде. Ләкин әгәр дә без моңа әзертү икән, без моны вата башлыйбыз, сындыра башлыйбыз, тегеләр эшлибез. Шуңа күрә әлбәттә безгә бүген шушы булган мөхиткә әйтик
барып җитү кирәк. Аның әлбәттә менә шушы булган безнең мәгариф булсынмы, мәдәният булсынмы, яшьләр сәясәте булсынмы, дини өлкәдәме башка чараларның ул әлбәттә бер этәргеч кенә. Шуңа күрә әлбәттә мин бүген бик зур рәхмәтле үзебезнең бюджет сферасында эшләүчеләребезгә, алар инде үзенең фидакарь хезмәтен алып баралар. Менә шул мәгариф, сәламәтлек саклау өлкәсе турында сүз чыккан икән, инде алар быел беренче тапкыр менә шул табиблар безнең коронавируска бәйле яңа төр авыруга каршы көрәштә, мәгариф өлкәсе инде дистанцион формада яңа форматта эшләргә өйрәнде. Чыннан да быел бик үзенчәлекле ел булды. Без яңа таләпләрдә, яңа тормышта яшәргә өйрәндек. Әле яз башында безгә инде бу пандемия турында сөйләгәндә, без бәлки әле аңа бик каты игътибар да бирмәгәнбездер. Без аны инде нидә үтәр дә китәр дип уйладык. Ләкин ни сәбәпле Аллаһның бер сынавы булдыр инде. Җәй көне, яз көне, кыз көне без инде моның үсешендә күрдек. Бер яктан менә яз көне инде дистанцион уку булды, ул бик авыр булды аны кертеп җибәрергә. Аны президентыбыз да әйтте, әлбәттә ул бәлки хата да булгандыр. Ләкин бүген инде без аңа дәрес кенә ала алабыз. Шуңа күрә бик җиңел булмады бу форматта эшләү. Күп кенә чараларны уздыру бик авыр булды. Аңа инде социаль дистанция дибез, башка төрле башка таләпләр берме-бер артты. Бүген дә без теләгәнчә җыела алмыйбыз, теләгәнчә чараларны үткәрә алмыйбыз, теләгәнчә эшләрне эшли алмыйбыз. Чөнки нәрсә генә булса да, менә бу пандемия ул үзенең корректировкасын кертә. Ләкин шунысына әйтәсем килә, без коронавирус белән яшәргә өйрәндек. Бүген бик зур рәхмәт әйтәсем килә табибларыбызга. Бик авыр вакытта алар безнең белән ярдәмдә булдылар. Алар безнең белән булдылар. Алар безне даваладылар. Бүген менә карасак, үлем очраклары булсынмы, башкалар артты. Ләкин шуны белергә кирәк, бүген 20-30 кеше көн саен үзебезнең шифаханәдә дәваланалар. 20-30 кешене без Чаллыга, Әлмәтләргә, башка төрле ковидный госпитальләргә җибәрдек. Югалтулар да булды, ләкин аңа карамастан бүген инде Аллага шөкер эшләргә өйрәндек. Рәхмәт менә бүген ярдәм иткән агромастер Илгиз Исламовка, Август компаниясына, мәрхүмнәрдән булсын Сәрия апаларга, алар инде үз көчләрен биреп, бүген шушы менә бердәм бергә булдылар. Пакетлар тарату булсынмы, больницага ярдәм булсынмы, бик күп кенә райондашларыбыз катнашты бу акцияларда. Шуңа күрә ул бергә булганда гына бу мәсьәләне хәл итеп була. Сабан туйга шул хәтлек зур әзерләнү булды. Шул хәтлек күп көч куелды. Biz инде апрель айыннан өмәләргә чыгып бөтен районны күтәрдек. Рәхмәт, мин бүген зур рәхмәтле әйтәсем килә райондашларыбызга. Бүген нинди генә эшне эшләсәк тә без күмәкләшеп эшлибез. Менә шул күмәк хезмәтнең җимеше инде ул бүгенге көндә. Без инде ширдән дә курыкмадык, башкасыннан курыкмадык, бергә булдык. Ләкин без аны уздыра алмадык. Инде киләсе елларны әлбәттә аларны уздырырга безгә насыйп булсын, чөнки барбер татар дөньясына мөслимне танытасы килә. Яңа елга якпасканда һәркем планнар корар. Амир Хамзович, менә сез үзегез район башлыгы буларак түгел, шәхсән үзегез нинди өметләр баглыйсыз яңа елга? Ниләр көтәсез? Мин ул хәтлек бик алга карап теге планнар курмыйм. Инде Алла Таала насыйп иткән икән, бүген бу тормышны бирергә, бүгенге көн минеке. Алла Таала миңа бирде, бүген нәрсәләр гамәл кылырга, нидер эшләргә. Шуңа күрә мин шушы көнне инде булдырылганча яхшы рәвештә үткәрергә тырышам. Шуңа күрә инде үземә килгәндә инде әлбәттә теге үземә, гаиләмә, туганнарыма, дусларыма, авылдашларыма иминлек Алла Субхан Таала бирсен, сәламәтлек бирсен, эшләргә мөмкинлек бирсен, планлаштырган эшләрне кылырга насыйп булсын, бер урында торырга насыйп булмасын. Чөнки нәрсә генә булса да бит кеше һәр вакытта өмет белән яши. Бер яктан без хатирә белән яшибез, хатирә ни өчен кирәк? Ул безгә тарих, ул безгә дәрес. Кайдадыр хата эшләдек, кайдадыр дөрес эшләмәдек, кайдадыр дөрес эшләдек тә, шул тәҗрибәне кулланырга кирәк. Ул хатирә. Һәм инде өмет. Өмет, ни өчен өмет? Чөнки инде без әлбәттә киләсе көнгә без инде кеше теге өмет белән яшәргә тиеш. Чөнки аның өмете булмаса, ул көндәлек белән яшәсә, бәлки ул ябылып та бетәр. Ләкин без яшибез бүген. Бүген. Шуңа күрә инде безгә менә шушы дәресләребез белән, киләчәк өметләребез белән бүген булдырылганча яхшы эшне эшләргә кирәк. Шуңа күрә инде мин райондашларыбызны да котлыйсым килә шушы бәйрәмнәр белән. Алла Субхан Тәгалә хәерле еллар бирсен, хәерле тормыш бирсен, планлашкан эшләребезне эшләргә насыйп итсен. Инде җирлегебезгә, җумһуриятебезгә тотрыклык, иминлек булсын, сугыш афатлары килмәсен, ачлык афатлары килмәсен. Бүген безгә шөкер кылып яшәргә кирәк. Әлхәмдүлилләh, бүген тормышыбызны карасак, ризыкларыбызны карасак, яшәгән җирләребезне карасак, бүген шөкер кылып яшәргә кирәк. Шуңа күрә мул яшибез, яхшы яшибез. Авырларыбыз да бар, ансыз бер Аллаһның нимәтедер. Шуңа күрә менә бер-беребезгә карап, күршеләребез белән, туганнарыбыз белән бердәм яшәгәндә генә әлбәттә җирлектә иминлек һәм бәрәкәт бар. Шуңа күрә барыбызга саулык, сәламәтлек, иминлек телисем килә.
киләчәгебез һәр вакытта өметле булып, матур булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Рамил Хәмзәевич. Киләчәктә әлбәттә инде өметләрегез аклансын һәм эшегездә уңышлар телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген бездә кунакта район башлыгы Рамил Муллин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз һәм яңа еллар белән сезне.